тағы яңа матур койнар, шатылы хис тойгыларга тулы сәламнәремне юллыйм һәммәгезгә дә минем яраткан хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Мин инде тапшыруның авторы һәм алып баручысы сезгә күңелле матур репортажларымны башлап җибәрдем. Изге сәгатьтә, хәерле ниятдә, матур традициягә әверелгән. Нәкъ елның башында 2023 елның 4 гыйнвар көнендә бүген инде без яңа ел шоу тамашасын сезнең игътибарга бүләк итәргә керештек дусларым. Һәм мин дә инде зур түземсезлек белән сезгә бу тамашаның беренче бүлегеннән репортажны эшләргә әзермен. Әйдәгез дусларым, бергәләп матур күңелле мөхиткә. Рөстәм Галиев, сәлам, яңа еллар белән сезне. Яңа еллар белән барчагызны. Сезнең инде костюмыгызга да игътибар итсәк, нәкъ яңа ел хис-тойгылары, яңа ел энергетикасы бөркелеп тора. Яңа елга дип махсус тектердегезме? Юк, мин моны Филипп Киркоровтан урладым. Шулаймы? Бик күп артистлар Филипп Киркоровның гардеробына еш төшә башладылар. Әйе, шаярам, әлбәттә. Бу инде мин специально алып кайтылган иде. Шушы яңа ел корпоративларына менә Аллага шөкер. Мәйтәм, бүген киеп чыгыйм әле. Ату хәзер теге өйдә костюмнар күп эленеп тора. Гардероб шул тиклем зур. Теге концерт, бер концертта бетә дә, ул костюмнарны куясың инде. Менә шулай эленеп тора. Теге артистларны уйлый торган идек, кайда куялар икән дип менә шулай җыелып китә икән. Сер итеп кенә әйтәсем килә, Рөстәм Галиев инде бик затлы, шундый итеп киенергә ярата, ул хәтта Ләйләгә дә киемнәрне үзе сайлый, әле дә шулаймы Рөстәм? Хәзер алай түгел. Хәзер Ләйлә үзе сайлый, үзенең стилисты. Мин булганнан гына киям. Сез аның стилистының ничек дип әйтим инде, вкуслары белән риза буласызмы, килешәсезме? Риза бик тә миңа охшый, Аллага шөкер. Гомумән, Рөстәм Галиев һәрвакыт һәр нәрсәдән канәгать булсын өчен күп тырышырга кирәкме? Юк, күп түгел. Аллага шөкер, все нормально. Все нормально. Барса да яхшыдан да яхшырак булачак дуслар, безнең белән бергә калыгыз. Яңа еллар белән. Саумысыз, хәерле кичләр, хәерле сәгатьтә яңа еллар белән сезне. Рәхмәт, Дилә, һәм барлык телевизор караучыларда мен инде яңа 2020 ел куян елы белән ихлас күңелдән кайнар котлыйм килә. Һәм ел матур уңышлы буласак дип уйлыйм. Роза, беләһеңме, нисен дигәндә, куян бит инде ул үзе шундай ак кына, йомшак кына, матур гына, шакыра инде иң мөһиме илдәрбездә тынычлыктар булган һәм дә инде гаилә бәхете теләйм барыгына, һәм дә инде безнең иң шәп каналдарыбызның бере Туган тел телеканалын карагыз, хөрмәтле дуслар, нисен дигәндә, күңелегезгә хош килгән барлык моңлы йырдар да, барлык концертлар да бу каналда бар. Шакыра инде без инде нисәмәт ихтыйлдар Туган тел телеканалы белән бергә хезмәттәшлек итәбез. Шакыра инде мин җитәкчеләренә улы рәхмәтемне әйтәм килә, Азат Гали Нуровна, һәм дә инде һезгә барыгызга шакыра инде. Әлегә концерт башланырга тора. Шак катып кирдем. 2 минут эчендә генә буш зал, 3 минутына шыгырым булып килә, хөрмәтле дуслар. Шакыра инде менә артист өчен ул инде ниме инде тулы зал булуы, һәм дә инде алкышлау, Шакыра инде артистның күңелен үттерелә инде. Шакыра инде бүгенге концертыбыз мин уйлайм менә шулай үтәсәк дип. Рамил Шарапов әллә сүзләрен кабатлый, әллә дугаларын укый, әллә иштән генә бу Роза Хәйруллина килеп чыкты һәм миңа җаваплар бирергә кирәк ди. Хәлләр ничек яңа еллар белән, Рамил? Роза, син өчен күңелдән яңа еллар белән ничек куян елына кирип өлгердеңме? Өлгердем. Бик җитез генә, куян кебек бик җитез генә менә күрәсеңме, безнең Туган тел телеканалы безгә рәхәтләнеп теге бик җәелеп ял итәргә дә бирми. Безнең 4 гыйнвар һәр елны шушы матур яңа ел шоу проекты һәм сез безнең якын дусларыбызны без күрергә бик шатбыз. Яңа ел шоу 2023 Рамил Шарапов сезнең каршыгызда. Ә синең менә костюмыңа карап торам да, бу теге клоуннарны кебегрәк теге бер ягы, бер төрле бер ягы. Чыгардың хәзер Роза. Син мине кемгә чыгардың, Хуанита? Яратып кына хөрмәт итеп. Тиеш түгел иде, Роза.
Сен Роза беләсең килсә, бу костюмның тарихы бик кызык. Син булай ничә булгандыр бит? Килешәсеңә, ул синең образыңа да, синең энергетикаңа да килешеп тора. Әле мин әйтәм, Ходай кушып, концертларыма кешеләр йөрсә, җиңнәрендә тектерәм әле мин аны. Шулаймы? Әле бисә бер сер ашыймы, әйме? Так, оператор син төшәсең, менә. Төшерә. Безнең ательеда әйттеләр, әйме? Менә ди, син Уфага барасыңмы ди, бүтән җиргә барасыңмы ди. Вот белый сторона должна быть белая, әйме? Менә шулмасаң, кара, носкина кадәр ак. Эй, Ходаем. Кара булган әле балыштырга кирәк сиңа. Әй, Бу тагын икән бит. ярый, әле бер концерт башланыр вакыт бар, Менә алыштырсың. шуннан юмор остасы икәне күренеп торадыр инде. Менә беренче әйткән сүзең дөрестән дә клоун дигән сүз туры килде. Куян елын каршылап, басып торам Өфәдә, уңыш бәрәкәт китерсен, тынычлык булсын өйдә. Кишере булса куяннан, исәнлек булсын Ходайдан. Амин, амин, рәхмәт. Шул хәтлек үтеп керердәй матур шундый тезелеп киткән шигырь сүзләргә котлавың рәхмәт. Сине беләм, әйме. Менә бүген килгәч, яңа җыр белән килде. Мин үзем теге җырчы булмасам да җырлаучы гына, ләкин нигә сиңа сөйлим? Чөнки икенче җырым минем Роза булачак. Розаларга багышлан җыр Роза. Синең өчен тыңлап калырсың, әйме? Рәми миннән. Розаларга багышлап, гел чәчәк атып торыгыз. Рәхмәт, рәхмәт. Минем кебек, әйме? Хөрмәтле дуслар, берничә минут кына калып килә безнең яңа ел шоу тамашасы башланырга. Сәхнә артында һәрвакыттагыча сәер безнең геройларыбыз, артистларыбыз. Монда кемдер менә әле әзрәк мөгез төпләрен кашып тора. Хәерле кичләр сезгә. Исәннәрмесез? Яңа еллар белән сезне барчагызны. Рәхмәт, sizin bu антенналарга караганда sizin bu яңа ел теләкләре әллә кайсы безнең төбәкләребезгә, милләттәшләребез яшәгән барып җитәдер шикелле. Бу минем Wi-Fi. Wi-Fi. Яхшы эшли. Бүген Wi-Fi әзрәк ни бузылып алды. Сезнеке яхшы эшләдеме? Бу Wi-Fi бары тик яхшы кәеф һәм күтәренке рух кына тарата торган. Минем балалым. Яңа ел шоу 2023 башланып китте дусларым. Сәхнәбездә инде әле безнең алып баручылар шундый үзенчәлекле итеп үзләренең рольләрен тамашачыларга күрсәтеп инде котлап та өлгерделәр һәм инде беренче артистларыбыз беренче номерлары белән яңа елда башлап җибәрәләр. Яңа ел шоу 2023 тамашасын дуслар. Гомерләргә игнеңгә куяп яшәү гомерләргә бер үк сукмагыла атлап килгәннәргә. Сәхнә артындагы матур сихри тормышны мин сезгә инде күрсәтәм. Һәрдаим дусларым бик яратып үзем дә алар белән аралашырга, шул хәтлек аралашудан ләззәт табып, менә инде киләсе безнең артистыбыз ул Лев Кулышев. Ул әйтергә кирәк, бер концертка да бер үзе генә йөрми. Аның гаиләсе һәрвакыт аның терәге, һәрвакыт кеше Лев. Хәерле кичләр, яңа еллар белән сезне. Хәерле кичләр, исәннәрмесез, саулармысыз, хөрмәтле газиз милләттәшләребез. Менә инде без җыелдык шу матур залда, матур бинада. Һәм инде синең улың ва синең тормыш иптәшең дә һәрвакыт синең янәшәңдә. Ул сезнең традициямы, Лев? Алар сине бер үзеңнән җибәрәсе килмәме? Син үзең алардан башка йөри алмыйсыңмы? Да, ди. Да. Да. Кайсысы дөресең? Үзең алардан башка йөри алмыйсыңмы? Әллә инде гаиләң үзе ярып йөриме сиңа һәрвакыт? Без семьей жить не могу. Чит шәһәрләргә гастрольгә чыкканда да Лев Кулышев гаиләсе үзе белә ала микән? Ну, если далеко, то нет. Если у нас здесь в регионе, то всегда вместе. Тамашачылар инде яңа елның әле беренче 4 көне булуына гына карамастан зал тутырып килгәннәр һәм инде артистларыбызның җылы матур алкышларына инде күмәдә башладылар. Дусларым, елларыбыз имин килсен, инде безнең тамашаларыбыз сезнең күңелләрегезгә һәрвакыт рухи язык, җылылык һәм нур белән килсен дигән теләктә калам мин. Тапшырның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина.
матур итеп, үзенчәлекле, яхшы, ямьле энергетиклар белән башлап җибәрделәр яңа ел шоу тамашасын. Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар янәдән үземнең сәхнәләргә чакырып чыгарасы килде сезне, беләсезме? Яңа еллар белән. Рәхмәт olsun sizin de. Шундый чыгышыгыз белән, энергетикагыз белән тулыландырдыгыз. Һәм мин менә нәрсә исәпләдем, әлеге чыгышыгыздан соң да. Сез миңа калса, менә бергә матур итеп, шундый мәгънәле, мәхәббәтле дуэтлар, җырлаучылар күп булуына карамастан, шундый җырларны җырлаучылардан сез беренче урында дип әйтәсем килә. Сезнең дуэтлар күп, әйме? Аллага шөкер, дуэтлар безнең сез безнең дуэтлар белән генә күбрәк күргәч, шулай тоела. Безнең аерым җырларда бик күп. Без менә шу концертларда гына җырлаганым юк. Үзебезнең махсус концертта гына җырлана торган җырлар бик күп. Шуны әйтәсем килә иде. Ләкин дуэтлы җырларыгызның да сүзләре нык көчле мәгънәле. Ничек сөйлисез? Сөйләгәндә авырмы сезгә менә шу җырларны? Кайсыгыз күбрәк үзенең фикерен белдертә? Репертуарга бик күп көч таләп ителә. Без инде теге бик күп уйлыйбыз, күп җырлар җибәрәт торалар бит инде, әмма бик күп уйлыйбыз. Шуңа Рөстәм белән уртак фикергә килеп алабыз. Үзеннән үзе килеп чыгып тора ул, наша килеп тора ул, Аллага шөкер. Һәрбер җырчының үзенең җыры буларга тиеш. Үзенең җыры бар. Шуның белән китә ул. Сезнең дә дуэт җырларыгыз бик килешеп тора үзегезгә димен. Һәм инде гаиләгә кайтканда, сезнең кайсыгыз ялкаурак ул? Миндер. Инде хәзер теге элек менә 15-20 еллап чаптым да хәзер менә бу тормышның хәзер әкрен генә, кадерен генә, тәмен генә татып кына әзрәк ялкауланып талырга менә шулай. Чөнки хәзер Аллага шөкер дип чабылды, вакытында чабылды, хәзер менә әзрәк ялкаулансаң да була. Дөресен сөйлиме Ләйлә? Чынлап та тынычландымы Рөстәм? Ялкауландымы? Кай вакыт уйлап куям, әле картайды дип кенә. Ә сиңа кайсы Рөстәм ныграк ошыйды? Теге гөл шундый җитез, гөл ниндидер хәрәкәттә булган Рөстәм, әллә инде тормышның тәмен аңлап, әзрәк кенә тынычлана төшкән Рөстәм ныграк ошыймы? Әлбәттә бүгенге көндә тынычрак Рөстәмне яратам. Тынычрак. Балаларга да бик күп вакыт таләп ителә бит шуңа. Кирәгенчә вакытны сиңа да балаларга да дөрес итеп бүлә беләме Рөстәм? Белә, Аллага шөкер. Ул яктан уңдым инде, уңдым. Ләйлә ничек үзгәрешләр бармы еллар үткән саен Рөстәм? Ләйлә яшәреп тикери ул. Менә шулай алышынып ала, караеп ала ул, бөдрә чәчләнеп китә, туры чәчле була ул, марҗа апайга әйләнеп китә, татарышкага әйләнеп китә, менә шулай төрлечә яшәреп йөри. Хәзер аның теге батлар да шәбит инде, үзең беләсең, поэтому яхшы. Сокланып туя алмый буга инде сиңа Ләйлә. Субханалла, ярата буга чынлап та. Ничек кенә әйтсәң дә, Галиевлар гаиләсендә тәртип бар яклап та дип әйтәсем килә. Соклангыч матур гаилә. Сезнең яраткан җырчыларыгыз белеп торам һәм біз аларга яңа елда да яңа уңышлар, шулай мәхәббәтләрен саклап калып, безне яңа матур җырлары белән куандырып яшәүләрен теләп калабыз. Яңа еллар белән. Сәлам Кышлавайка. Bir yılda 365 gün güne. Bir yılda 730 gün bulsa, min kübrek konsert kuyar idim deyip yazgan İlsiye Badrettinova. Mene, İlsiye'ye alkışlar bilen selametlik kimi geldi. Senin yonda tarala var sağışlar. Canım, ikavine bizlerge canım, likte baxtlik var. Canım, ikavine bizlerge. Оксана Мөхәммәдиева килеп басты безнең янәшәбезгә үзенең матур чыгышыннан соң. Кәефләр ничек, хәлләр ничек, Оксана? Кәефләр бик шәп. Уфа тамашачы бик шулай якын итеп мине каршы алды. Бик зур рәхмәт. Шулай күңелләр тетрәп тора. Рәхмәт бик зур. Яңа еллар ничек каршы алды икән Оксана? Яңа еллар белән өйдә, гаиләм белән, әнием белән, үземнең бер туган иркәм белән шулай каршы алдык. Өйдә. Ярый, изге булсын, матур булсын, һәрбер көне яңа елыгызның дип әйтәсе килә. Оксана, иҗат тормышы синдә гөрләп бара, күзәтеп киләбез. Кашан үзеңне беренче тапкыр җырчы итеп тойдың син? Беренче тапкыр мин менә җырлый беләм икән дигән уй фикерләр кашан беренче тапкыр күңелеңә килде? Бәләкәй чактан ук җырлап йөрдем. Әнием клубта эшләде, бергә аның белән барып
апа-абыйлар ничек җырлаганнан карап, мин дә шулай сәхнәдә артист булам дип, шулай хыялланып йөреп, сәхнәләргә чыгып, шулай инде җырлар иҗат итеп, җырлап, шуннан бирле үземне артист итеп хис итәм. Ничә ел сәхнәдә инде сез? Сәхнәдә мин 15 еллап сәхнәдәмен. Менә инде хәзер туган тел белән 3 ел бергә эшлибез, Аллага шөкер. Киләчәктә дә безнең белән дус мөнәсәбәттә булып, яңа матур җырларыгыз белән куандырып яшәүегезне теләп калабыз. Туган тел телеканалы Яңа ел шоу 2023 кайнар сәламнәрен сезгә һәр даим белә китә. Рәхмәт. Taşırlar susam, gülle yaşlık şağıma Baydıp gelgende bola Hayırlı geçiyseniz Yağa yıllar bile Рөстәм Шакиров әлеге мизгелләрдә сәхнәбездә бик матур мәхәббәт турындагы җырын бүләк итә тамашачыларга, дуслар. Әйе, берсеннән-берсе матур җылы алкышлар, берсеннән-берсе матур безнең яраткан җырчыларыбыз яңа елдагыча җылы күңелле, рәхәт, саф хисләр тантанайда, дуслар. Сыгырап дибе, яратам ди, яратам Сыгырап дибе, яратам ди, яратам ди Һәр вакыттагыча янып пешеп үзенең чыгышын бүләк итте Рөстәм Шакиров. Яңа еллар белән син, Рөстәм. Рәхмәт, хәерле кич, яңа еллар белән Роза сезне дә, хөрмәтле телеканал караучы дусларыбыз. Бик җылы, рәхәт дип шул хәтлек инде тамашачыларга шулай сөйләп басып торган сәхнәләрдә. Чынлап та шулай булды бугай сиңа? Әллә ничек рәхәт булды, шул хатным зурлап күтәреп алдылар, рәхмәт. Хәтта теге бераз югалып та калдым, шундый вакытта да булды. Һәр вакыт инде ул борчылу. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Һәм сәхнәдән чыгу белән сине күрүемә мин гомумән шатман. Мин дә шатман, Рөстәм, чөнки бик сирәк аралашырга туры килә. Синең белән гомумән тормышыңда инде яңалыклар бар. Яңа программалар әзерләп, Уфа сәхнәләрен әле гөрәтергә уйлыйсыңмы? Яңа 2023 елда үзеңнең шәхсән концертларың белән? Әллә ни артык әзерлим дип әйтә алмыйм. Инде әкрен генә җырларны эшләргә яңа җырлар. Шулай да әле концерт программасы әзерләү дип әйтә алмыйм. Шулай да менә шул сезнең концертларда катнашып йөрсәм, әле әзрәк халыкка күренеп, инде танылгачрак, зурлап программалар әзерләп, инде башларбыз дигән уй барыбер да бер хыял шушы сәхнәгә дигән, инде бәлкидән килгән минем бу хыялым. Инде Алла бирсә, чынга ашсын дигән теләктә калабыз. 2025 елда бигрәк тә. Гомумән синең иҗат төп шөгылеңме тормышыңда, Рөстәм? Әллә инде тагын башка төрле өлкәләрдә дә син эшлисеңме? Иҗат төп шөгылем менә дип әйтә алмыйм инде. Башка өлкәләрдә әлбәттә эшлим. Ансыз булмыйдыр. Шуңа күрә. Ират кешегә бигрәк тә шулай бит. Ират кеше ул бүгенге тормышта ничектер тормышын алып барыр өчен 70 төрле һөнәрдә әз. Шуңа күрә эшләргә кирәк. Аллага шөкер дип яшәргә кирәк. Мөмкинчелекләр бик зур. Һәрбер кешегә бу тормышта, бу дөньяда иң мөһиме, иң бәхетле кеше ул сәламәт кеше, куллары, аяклары сәламәт кеше, башкасы бер нәрсәгә азарланасы юк. Аллага шөкер дип кенә яшәргә кирәк. Рәхмәт сиңа матур уй фикерләрең өчен. Һәм Рөстәм Шакиров киләсе елда үзенә 3 нинди теләк теләр иде микән? Әлбәттә инде ул бәхет, сәламәтлек, гаилә иминлегеннән башка менә. Бәлки синең үзгәрәсең киләдер, бәлки синең ниндидер яңалыклар кертәсең киләдер, кайсыр бер сыйфатларыңа менә. Үзеңә 3 теләк. Уртаклашып китәле безнең белән. 3. Бәлки син спорт белән шөгыльләнә башларга дип максат куйгансыңдыр, шундый теләктәдер, бәлки. Бу минем сиңа әйтәсе килгән фикер. Аны мин 21 елга кергәндә дә ныклап спорт белән шөгыльләнәм дигәнем 22-гә дә. Менә мосын точно әйтәм, 23 елда булырга тиеш дип. Беренчесе диек, икенчесе бу хыялым инде син ничектер мине бүген ничектер әле шулай нитеп киттем, теге канатланды диләрме әле, ише теге аның өстәвенә синдә сорагач инде качан менә шушы сәхнәдә Алла бирсә 23 ел биткәндәрәк булса да тагын бер концертта катнашырга дигән өмет бар. Ярый, спорт белән шөгыльләнергә, тагын да концертларда катнашырга, именно тамашачы белән якынрак булырга һәм өченчесе? Якынрак булырга. Өченчесе белмим, минем ул бер генә хыялым бар.
bir bütün kилешкене стер итеп кенә тапшырам, Роза Хайруллина белән алып барасым килә. Ай, бик шәп уйлар, бик шәп хыяллар тормышка ашсын. Яңа еллар белән дуслар. Яңа еллар белән. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Татарстан Республикасының халык, Башкортстан Республикасының атказанган артисты, үзебезнең якташыбыз Рөстәм Асаев. Шундый бик тәмле кунаксыз сез бүген. Безнең өчен яңа еллар белән сезне. Рәхмәт, сезне дә чын күңелдән киләсе түгел, килгән яңа еллар белән, әйме? Чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Рәхмәт. Имин булсын, елларыбыз тыныч булсын. Чынлап та бик тәмле кунак дигәч инде, Рөстәм абый, бүгенге тормышыгызда нинди яңалыклар бар? Әлегесе көндә сез нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Кайларда нинди эшләр башкарасыз? Аллага шөкер инде, менә яңа елга кердек, әмма ләкин яңа елда яңа уйлар, яңа эшләр көтә инде дип әйтик. Барыбызда шулай яңа хыяллар, иң мөһиме инде дөньялар тыныч булсын, менә бер шунардан башлыйсы килә. Исән-имин булыйк, бәхетле булыйк. Менә шулай һәр вакыт яңа елны сагынып көтеп алырдай, дәрт булсын кешедә, күңелдә дәртләребез күммәсен. Шулай кыш бабайларга ышанырга язсын. Яңа ел турында сезнең белән шулай сөйләшеп киткәч, ассызыклап сорыйсы килә. Үзегез Рөстәм абый, менә кыш бабай булган чакларыгыз бик күп булгандыр. Сезнең буйсыныгыз да, тавышыгыз да туры килеп тора бит инде. Кызым, рәхмәт. Кыш бабай булырга туры килде. Ә менә иң кызыклы очрак хәтерегездә калмадымы балачактан? Кыш бабай роле башкарганда мәсәлән. Балачакта кыш бабайга ышанадыр үзебез. Кыш бабайдан көтәдер инде бүләкләр. Элекке шырда бит инде колхозчыларга, әти-әниләргә безнең кулюк тыгын идән генә, мишуктә генә салып, нинди дә булса тәмлешкәләр көтәдер инде. Бер мандарин белән бер конфет булса, аннан да тәмле зур бүләк Бер зур булмасы. гулливер буладыр имам, шундый гулливер дигән конфет. Шул булса инде бәхетле идек инде. Бүгенге көндә генә ул балаларга хәзер iPhone давай да, тегесе давай, бусы давай дип кенә торалар име? Без кыш бабайдан гади әйберләр көтә идек. Шулай. Балалар темасына кирип киткәч, шулай ук сорыйсы килә. Бүгенге көндә Рөстәм Асаев безнең хәзер 3 баланың әтисе, шулай бит? 4 бала. 4 бала әтисе. Гөлназ Асаева һәм үзегезнеке. Гөлназ Асаева да үзебезнеке. Әйтәм, Гөлназ Асаева һәм тагын 3 улым Мөслим, Әминә кызым һәм Хабил. Субханалла. Һәм Гөлназ белән сезнең балаларыгыз арасында бүгенге көндә мөнәсәбәтләр ничек? Аллага шөкер. Менә әле бүген апасында кунакта икән кызыбыз. Шуңа күрә Аллага шөкер. Әле безнең диничкыбыз да бар әле. Мин әле сезнең карт әти булуыгыз белән котлыйм. Әле теге яшь әти генә түгел, яшь бабай да булдым әле. Шуңа күрә Аллага шөкер. Шуңа күрә 5 бала дип әйтергә була. Карт әти дә булдыгыз. Менә карт әти булу хисләре ничегрәк хис иттегез? Ничек дип әйтим? Ничектер менә яшь вакытта 20 яшымда Гөлназ кызым туганда да мин теге аңлап бетмейдем яшьлек белән. Хәзерге көндә яшьлегем белән бабай булу да теге карт әти булу да ничектер күңел шатлана инде сүздә юк. Кызым кебек инде алар теге. Андый хәзер заманнар үзгәрә бит. Теге бабай булгач бит инде ул таяк таянып утырга тиеш инде карт әти безнең бит шулай. Бүгенге көндә менә шундый әйберләр ул ничектер иң мөһиме исән сау булсыннар инде. Менә үзенең кичкенә төпчек малай белән онышкымның арасында бит 3 ай гына. Шуңа күрә алар бергә параллель менә мине игезәк балалар кебек инде алар. Шуңа күрә Гомумән әйткәндә, менә сезнең гаиләләрегезне читтән генә күзәткәндәйме, төрле хәлләр була бит инде дөньяда. Әмма дә ләкин менә сезнең шушы гаиләләрегез арасында сакланган җылылык, ихласлык, ул чынлап та Худайның бер бүләге дип тә мин кабул итәм инде. Чөнки сезнең бу бүгенге көндә Фәдис Абылильяпов белән мөнәсәбәтләр әйтәм, Гөлназ белән дә шулай, Гөлназ сезгә барып, сездә менә бик матур улы, күркәм гаилә дип әйтәсем килә, минем бай гаилә. Аллага шөкер, балалар бит, балалар 3 көнлек дөнья матур яшәргә кирәк. Бер-беребезне ул элеккеге үткән ниләр генә түгел бит, ул кеше буларак, гомумән кеше буларак бер-беребезгә ихтирамлы булырга тиешбез. Чит кеше булсынмы ул, үз кешеңме, элеккегеме, киләчәкме анарда ширме. Иң мөһиме кеше булыйк, бер-беребезгә хөрмәтле булыйк, һәммәбез дә. Рәхмәт, шулай булсын. Рөстәм Асаев булды сезнең каршыгызда. Яңа ел шул 2023 гөрләп шаулап дәвам итә. Бәйрәм белән, дуслар. Вакыт
әйткәнчә, Рамил Шарапов розаларга багышланган җырын бүләк итә, дуслар. Бiyemi mümkün түгел, чөнки җыр минем турыда барлык розаларга багышланган диде, шуңа күрә барлык розалар кабул итеп алыгыз. Рамил Шараповның өр-яңа җыры. Роза, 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 чәчең җилдә туза, гөлдә сине уйлап, гомер кәйлә роза, җавап язмауларың йөрәгемне боза, түзәр хәлләрем юк, чык юлыма роза. Рамил Шарапов, роза дигән җырын миңа һәм калган барлык розаларга әлбәттә багышланган бик матур җыр. Ни өчен син бу җырны сөйләргә булдың үзеңнең репертуарыңа, Рамил? Син миннән күбрәк интервью алсын өчен. Менә шундый кыска гына җавап. Әмма дә ләкин нишләптер безнең татар эстрадасында җырчылар ни тиклем күбрәк чәчәкләр турында җырлыйлар, шул тиклем халык белән якынаялар. Шундый сер дә бар шикелле монда. Мин инде роза дип намек белән дә җырлап караган идем. Хоть бер ромашка тоттырсыннар. Ярар, син бит әйттең, үзеңнең концертларын көтелә безнең Башкортстанда шунда бирергә. Менә бүләкләргә килгәндә чынлап та берәр үзенчәлекле, шундый көтелмәгән бүләк тапшырганнары булдымы? Үзең дә аптырап кеткән чаклар. Иң күбе теге үземә минем образга килгәндә Шарапҗанга бер 8-9 майка бүләк иттеләр. Бер концертта бүләк иткәннәре бритва бүләк иттеләр дә һәм Ансы теге сакал-мыекны кырыр өчен. Юк, аның өчен түгел. Бер апаң 65 яшьтәге бер апаң бүләк итте. Бритва әйтә минем бар бит. Бармы бритваң юкмы? Икенче концертка килгәндә шушы кашларын кырып аткан булды мин. Шушындый төрттерү белән син шундый бүләк тапшырганда булып чыкты инде. Ярый. Бүләкләр инде төрле, гаиләгә дә бүләкләр биргәне бар, Аллага шөкер, теге бияләйләр, красаветкага, носкиларга кадәр теге мине кайгыртмыйлар, гаиләне кайгырталар. Мин чын күңелдә менә һәрбер тамашачыма зур рәхмәт әйтәсе килә. Рәхмәт безне канатландырганыгыз өчен, безнең белән булганыгыз өчен. Сез безнең белән булмаган булсагыз, безнең иҗатыбыз да аның кадәр гөрләп бармаганда булыр иде. Менә шундый рәхмәт сүзләрен җиткерә сезгә Туган тел телеканалының тамашачылары, дуслар. Рамил Шараповтан иң җылы сүзләр, иң җылы теләкләр сезгә булды. Ой, бигрәк тәйбәт. Даже әйтеп бетергәсе шундый хисләр. Рәхмәт, менә кызыбыз безгә билет алып җибәрде. Мәҗбүри даже. Рәхмәт концерт өчен. Сезгә дә шыймы? Сезгә дә, конечно. Белән сезне барыгызны да яңа еллар, яңа бәхетләр белән. Бүгенге көндә бик шатмын шушы концертка. Иптәшем белән килдек бит инде. Яңа ел бәйрәмендә балаларыбыз билет бүләк иттеләр. Бик шәп концерт, бик көтеп алган артистлар, яраткан артистлар, күңел ачып бик матур утырабыз. Рәхмәт. Рәхмәт, барыгызны да яңа ел белән. Телемиз теләкләрне, бүлем тигез бүләкләрне, һәр йортка һәр кешегә. Яңа ел мүбәрәк булсын, бар теләкләр кабул булсын, бирсен Ходай бергә яшәргә. Шулай ук безнең концертыбызга шундый матур, яхшы, җылы энергетиклары белән Рөстәм, Айдар, Губайдуллиннар да килеп чыгышларын ясадылар. Егетләр, яңа еллар белән беренчедән. Яңа еллар белән туган телне караучылар һәм әлбәттә Розаны яңа еллар белән. Рәхмәт, егетләр. Шундый яңа ел турында нәкъ бүгенге концертка туры килә торган җыр, ул инде Наил абыйныкыдыр инде. Әлбәттә, Наил абыйныкы. Наил Шәймәрданов. Яңа ел мүбәрәк булсын. Чөнки сез аның белән беләм тыгыз элемтәдә, гел аның җырларын шаяратып башкарасыз һәм аның җырлары сезгә бик килешә дә. Рәхмәт. Әле иҗатка килгәндә, егетләр, нинди уңышлар, гомумән 2022 елда нинди уңышларыгыз белән сез уртаклаша аласыз безнең белән? Уңышлар дип бик күп, Аллага шөкер, концертлар булды. Сабантуйлар, корпоративлар, беренче тапкыр, тәүге тапкыр үзебезнең сольный концертлар белән чыктык. 4 сольный концерт куйдык, бик шәп үтте. Яңа елда да сольный программалар белән үзебезнең халыкны шатландырырга өсөн ала берсә. Ярый. Менә чыгышлардан соң егетләр тәнкыйть еш буламы сезнең арагызда? Менә син шулай булдың. Мен былай әйтергә тиеш идек дип, еш сүзгә сүз киләсезме? Гомумән сез күбрәк канәгать каласызмы, әллә инде киресенчәме күбрәк? Ну, булгалый. Но бүген без канәгать үзебезгә. Бүген нормаль, әйбәт.
Әйе, шынап та, тамашачылар алкышларын бүләк итүгә караганда бик матур. Шундый чыгыш булды. Яңа ел темасы булгач, яңа ел җыры булгач, бигрәк тә күңелләр күтәрелеп китте егетләр. Шуңа күрә мин сезгә яңа елда да яңа уңышлар телим. Сольный концертларыгыз гөрләп барсын, һәм инде башка эшләрегез дә гел уңышлы булсын. Амин. Рәхмәт. Сезне күнеккән инде шундый чәчләрегездә, башларыгызда матур бизәкләр белән, шундый матур заколкалар белән. Әле токмадыгызмы аны? Менә салып ыргыттым яңа. Ярый. Гомумән костюмнарыгызны әзерләгәндә дизайнерларга киңәш итәсезме? Үзегез уйлап чыгарып, үзегез булдырасызмы? Үземнең тегүче бар, ул теге һәр вакытта да үзебездә шәһәрдә. Яңа ел тантана итә бит инде әле безнең күңелләрдә, әйме, бүген яңа елның 4нче генә көне. Сез ничек уздырдыгыз? Гомумән 2022 елны нинди зур, матур күңелле вакыйгасы белән исегездә калды үткән ел? Үткән ел без балалар белән бергә каршылаган идек. Быел инде алар Пензага киттеләр, инде кодагыйлар янына. Быел инде дусларыбыз белән каршыладык, бик матур иттереп. Бүген 4нче менә Уфада инде. Менә вакыйгалары белән, ниндидер күңелле хисләре, ниндидер ачылышлары белән сезнең исегездә нәрсәсе белән истә калды 2022? Нинди зур уңышыгыз 2022 елда сезнең? Бер нинди дә алай уңышлар белән мактана алмыйм. Менә һәр вакытта да менә ничек бар шулай, әллә нинди нәрсәләр булганы юк шул хәтле. Башка кешеләрнеке кебек, яңа ел каршылауларда башка семьялар кебек шулай ук бер нәрсә белән дә аерылмыйбыз. Бер кешедән дә. Бүгенге көндә Альфина апа нәрсәләр белән шөгыльләнә икән? Иҗаттан башка, әллә инде иҗатта гынамы сез? Юк, мин иҗатта гына, мин әллә нинди нәрсәләр белән теге шөгыльләнгәнем юк. Өйдә булганда өйдә һәр вакытта да өйләр җыштырып, ашарга пешереп инде. Булай инде концертларда чыгыш ясыйбыз һәр вакытта да. Менә Альфина апа, сез ничә ел сәхнәдә инде? 20 ел. 20 ел элек булган Альфина Агзамова белән бүгенгесе Альфина Агзамова нәрсә белән аерылып тора икән? Бер нәрсә белән дә аерылмыйдыр дип уйлап торам инде мин. Бер нәрсә белән дә аерылмыйм. Ул хәтле. Менә сәхнәгә чыгарылган дулкынлану хисләре, элегрәк ул көчлерәк име, әлеме, әллә бер төрлеме гел? Ул теге кыенсыну, дулкынлану, ничектер кыюсызлык минем һәр вакытта да инде 20 ел җырласам да барыбер бар. Теге чөнки сәхнәгә чыгар алдыннан ул барыбер ниндидер җаваплылык, шуңа күрә дулкынлану әле бер вакытта да биткәне юк. Шулай. Альфина Агзамова өчен өч кыйммәтле әйбер нәрсә бу тормышта. Өч кыйммәтле әйбер нәрсә микән инде? Ул тынычлык дип уйлыйм инде. Беренчедән тынычлык, икенчедән инде үземнең сәламәтлек, балаларымның сәламәтлеге инде, якыннарымның. Өченчесен инде менә исемә төшми никак, беренчектә әйтә алмыйм. Нәрсә микән ул тагын? Гомумән менә сезне нык итеп шатландырыр өчен тормышта нинди вакыйга булырга тиеш? Менә нәрсә сезне нык итеп шатландыра? Кешенең бер гамәлләреме ул, һава торышымы ул, нәрсә? Дөресен генә әйткәндә, мине шатландыруы бик авыр. Менә мин шуны сизеп, нәкъ шушы сорауны бирәсем килгән иде. Мин ул хәтле теге артык кайгыра торганда кеше түгел, артык сөенмим дә. Шуңа күрә мине шатландыруы бик авыр. Үзегез кешеләрне шатландырырга яратасызмы? Яратам. Үзем кешеләрне шатландырырга мин нык яратам. Просто ул минеке. Үзең белән генә калып, сөйләшүләр, үзең белән диалоглар еш буламы сезнең тормышта? Була, әлбәттә була инде. Үзем генә калып, үзем турында уйланган бар һәр вакытта да. Мин кешеләр белән алай уртаклашып, кешеләргә бер нәрсә сөйләгәнем юк һәр вакытта да. Бөтен нәрсә үземдә кала, проблемаларны һәр вакытта да үзем чишәм. Гомумән сезнең менә теге дус, чын тугры сердәшем дигән кешеләрегез бармы соң тормышта? Андый кешеләр минем юк. Шуңа күрә мин алай теге дуслар, былай сөйләшеп йөргән ниләр дуслар бар, әлбәттә теге гаилә дуслары инде, серләр сөйли торган андый дуслар миндә юк. Булмасын да. Нәшул.
Менә шундый үзенчәлекле җаваплар булды Әлфин Агзамовадан. Серләшер кешеләр гомумән булмасын да, мин барсын да үзем хәл итәм, ди ул. Барыбер дә бит Әлфин апа була бит шундый нык авыр мизгелләр, сөйләшәсе килгән, бүлешәсе килгән, кемнеңдер киңәшен ишетәсе килгән. Сез бу вакытларда нишисез? Бу вакытларда минем гаиләм бар, мине 2 улым бар, иптәшем бар. Бары тик алар белән генә сөйләшәм. Чит кешеләргә бер нәрсә дә сөйләгәнем юк. Гомумән. Хөрмәтле минем яраткан тамашачыларым, шулай итеп әлегә яңа ел шоу 2023 тантанасының репортажының бары тик беренче бүлеге генә тамам. Мин сезне зур түземсезлек белән киләсе атнада көтеп калам. Исән-имин булыгыз, үз-үзегезне саклагыз. Роза Хайруллина һәр вакыттагыча сезгә иң изге, иң якты теләкләрдә, дусларым.